Нишләттең син мине, әни? Пычаксыз суйдың бит син мине, әни. Нәрсә булды, улым? Кем сиңа минем галстукларны үтүкләргә кушты? Ничек иттереп бәйлим ди инде мин аларны хәзер? Эй, улым, эй, улым, тапкансың борчылырлык әйбер. Кой әле, кой әле, кой әле. Менә, мәктәптә киеп йөргән галстукны тагасың да барасың матур иттереп. Улым, өйдә сөйләшкәнне онытма. Ничек тә үзе Кыш бабай. 4 гыйнвар көнне тамашачылар белән бергә көндезге сәгать 12-дә һәм кичке сәгать 5-тә безнең спектакльне карасын иде. Улым, кара әле, син боткаңны ашадыңмы? Чәеңне эчтеңме? Витаминнарын каптыңмы? Носкиңны алыштырдыңмы? И, и, минем җимешем. Көтеп каламыз.